Исәнмесез, дуслар. Татарлар әйтәләр: күрше хакы, Алла хакы. Шуңа күрә әйдәгез бәлеш әзерлик. Күршеләребезне һәм туганнарыбызны сыйлыйк. Беренчедән камыр ясыйбыз. Нәрсә камыр өчен кирәк? Сез экранда күрә аласыз. Тутыру өчен безгә бәрәңге, суган, тавык ите, төз һәм борыч кирәк. Ингредиентларны матур итеп кисәбез. Төз һәм төрле борычлар өстибез. Барысын кушабыз. Камырны әйләндерәбез һәм аны тирән савытка салабыз. Тутыруны куябыз һәм кырыйларны ябыштырабыз. Бәлешне матур бизәк белән безибез. Уртада тишек ясыйбыз һәм капка белән каплыйбыз. Мичтә якынча сәгать ярым бәлеш пешерергә кирәк, 200 градуста. Тәмле булсын һәм һәр көн бәрәкәтле булсын. Тәмле сүз төбе белән бергә булыгыз.